Район күләмендә узган ифтар ашы быел да бик күп зәйлеләрне үзенә берләштерде. Мөэмин мөселманнар өчен күркәм чара Коръән аятлары уку белән башланды. Район башлыгы ифтарга җыелучыларга сәламләү сүзләре белән мөрәҗәгать итте. Разиф Кәримов үз чыгышында Зәйнең социаль-икътисади торышы, алда торган эш гамәлләр турында сөйләде. Традицион ифтар ашының дәвамлы булуын теләде. Соңгы елларда традициягә керде, торып җыелабыз, киләчәктә дә шулай җыелырга насип булсын. Мин дә рәхмәт әйтәсем килә җәйлеләргә. Чыннан да бердәм халык, тырыш халык, хезмәт җыйшан халык. Нинди генә авырлыклар килсә дә без җыелышабыз, сөйләшәбез. Ифтар ашына мәртәбәле кунаклар да чакырылы иде. Әлмәт районы имам-мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сөнгатуллин барлык зәйлеләрне Рамазан ае белән тәбрикләде. Изге айның өстенлекләре турында вәгазь укыды. Рамазан ае җәмәгать бәрәкәт ае. Рамазан аенда җәмәгать бүгенге көндә 1-10 минутка тәмәкесен калдыра алмаган егетләребез Рамазан аенда иртәннән алып кичкә акшамга хәтле тәмәке тартмыйча торалар. Бармы шундыйлар? Күргәнегез бармы шундыйларны? Җәмәгать бар, бу хакыйкать. Мөселманнар бердәм булып иңгә-иң торып акшам намазы укыдылар. Ашханәдә тезелеп киткән өстәлләр артында ифтар ашы оештырылды. Мәҗлес изге китап сүзләре, хәзрәтләр вәгазьләре белән аралашып барды. Колледж коллективы елда ураза тотучы мөселманнарга тәмле ризыклар белән ифтарлар оештыра. Мондый мәҗлесләр исә район шәһәргә уку йортына зур нигъмәт, бәрәкәт һәм тынычлык иңдерә. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.